Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов, Олга таба койбер темалар турында. Бер төн эчендә йорт хайваннарын югалтканнар. Тукай районында гадәттән тыш хәл булган. 7 көнгә 260-тан артык йөк машинасы йөртүчесе юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәмәгән. Шәһәр мэры Наил Мәгдиев зур йөк машиналарына контрольны көчәйтергә чакырды. Яр Чаллыда Мәләкәс елгасы күпере астында борылыш төзелеше тәмамланып килә. Ул кайчан ачылачак? Бер төн эчендә йорт хайваннарын югалтканнар. Тукай районында гадәттән тыш хәл була. Югары Бойлар авылында билгесез хайван 50-дән артык куянны һәм 90-га якын тавыкны буып ташлаган. Авыл халкы фикеренчә бу хуҗасыз этләр эше булырга тиеш. Бу урында безнең төшүр төркемендә эшләде. 53 бройлер тавыкның икесе генә исән калган. Бер төн эчендә Галина Силаева үз хуҗалыгында барлык тавыкларын диярлек югалта. Аның сүзләренчә, әлеге хәл алдыннан ул үз участогы янында этләрне күргән. Каждый год у нас вот кого-то съедают. То кроликов, то кур, то цыплят. Вот на данный момент у нас в этом году очень обидно. Вот 60 тысяч практически вот за одну ночь. Каждый год приходят какие-то собаки, прицепляются к нашей деревенской вот бездомной собаке, и они как банда орудуют. Ул төндә зыян күрүче бер Галина Силаева гына түгел, Югары Бойлар авылының башка кешеләре дә үз хайваннарын югалта. Аларның берсе Зөлфия Харисова. Аның участогында 100-дән артык куян булган. Хәзер исә аларның саны 2 тапкыр кимәгән. Эт тә ярдәм итә алмый, чөнки бәйләнгән була. Хотела посмотреть корову, она корова должна была отелиться. Пришла, взяла домой фонарик, вышла и посмотрела корову. А корова нормально лежала. И потом хотела обратно домой пойти. И что-то начала скулить. Посмотрела на левую сторону с фонариком, а там собака лежит, играет с кроликами. А кролики были везде разбросаны. Зөлфия Харисова ире белән бергә үлгән куяннарны терлекләрне күмү урынына илтә. Яраланган хайваннарны исә һөҗүм итүче этләрдән котыру авыруы юктырулары ихтимал дип башкаларына юктырмас өчен суярга туры килә. Халык ни өчен этләрнең үтерелгән хайваннарны ашамауларын аңламый. Хәзер алар хуҗасыз этләрнең янәдән килүләреннән курка. Тавыкның башын куядыр ыргытканнар, сибиләрнеке ишекләре генә калган инде. Ашамыйлар алар, канын гына суыралар, ишеләр. Буларныкы менә булай стилый карае. Халык үз хуҗалыгы өчен генә түгел, үз тормышы өчен дә курка. Аларның сүзләренчә, алар Күскәй авыл җирлегенә ярдәм сорап күп тапкырлар мөрәҗәгать иткәннәр, әмма хәл үзгәрмәгән. Халыкка үз йортлары янында дежур торырга туры килә. Авыл җирлеге башлыгы сүзләренчә, алар инде этләрне тоту буенча чаралар күргәннәр, ләкин аларны тоту әлегә мөмкин түгел. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Мэрияда аппарат киңәшмәсендә зур йөк машиналары темасына кагылдылар. 10-16 июль көннәрендә автоинспекторлар шәһәрдә профилактик рейдлар үткәрде. 260 йөк машинасы йөртүчесе юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәмәгән. Шәһәр мэры Наил Мәгдиев зур йөк машиналарынан контрольны көчәйтергә чакырды. Тулырак безнең материалда. Рейдлар барышында ЮХИДИ хезмәткәрләре авырлык чикләүләренә һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүгә аерым игътибар биргән. Автоинспекторлар алкоголь кулланып исереклек билгеләре булган 2 зур йөк машинасы йөртүчесен туктаткан. 10 июльдән 16-сына кадәр генә дә 260 беркетмә төзелгән. Значит, выявлены водители больших грузов, которые не хотят добровольно соблюдать правила дорожного движения. В этой ситуации будем штрафовать. Вместе с ГИБДД отрабатывать, и то качество дорог, которое у нас есть в городе, сломать и испортить мы не дадим. Шәһәр мэры билгеләп үткәнчә, инерт материаллар, асфальт-бетон катнашмасын, юллар төзү технологиясына кагылышлы барлык нәрсәләрне дә һавада йөртү мөмкин түгел, ләкин кагыйдәләрне үтәргә кирәк. Мы видим, что, к сожалению, отсутствует предрейсовый и рейсовый контроль на линии. Вот вы сказали, из более чем 200 водителей, которые были оштрафованы за несоблюдение правил дорожного движения, есть ряд случаев, когда за рулем находится водитель в нетрезвом состоянии. Аппарат киңәшмәсе барышында Наил Мәгдиев көн сайын рейдлар оештырырга, шулай ук юл хәрәкәте иминлеге буенча комиссия үткәрергә кушты. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Яр Чаллыда Мәләкәс елгасы күпере астында борылыш төзелеше тәмамланып килә. Ул кайчан ачылачак һәм хәзерге вакытта шәһәрнең иң мөһим төзелеш объектларының берсе ниндирәк хәлдә? Минем хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова урында булды һәм проектны гамәлгә ашыруны үз күзләре белән күрде.
Мәләкәс аша күпер астында борылыш төзелеше тәмамлануга якынлаша. Ул зәп һәм газ бистәләрен тоташтырачак. Машина йөртүчеләр юл шишелешенең ачылуын түземсезлек белән көтәләр. Аларның фикеренчә, ул монда еш була торган авариялар санын киметәчәк. Бигрәк тә хәрәкәт аеруча күп булган сәгатьләрдә бу урында борылу бик кыен булырга мөмкин ди машина йөртүчеләр. Этот разворот очень опасный. Да, выезжает прямо навстречу. Во время час пик терпения не хватает у людей. Они начинают разворачиваться, и оттуда поток, бывает аварии частенько. Потом пробки из-за этого. Я рад, что будет возможность безопасно проехать разворот, развернуться. Потому что это постоянный риск. Машины летят с моста. Это будет удобно. Эшләр 95%-ка башкарылган инде ди эшчеләр. Производится укладка асфальтобетонной смеси на тротуарах, заливка бетоном остановочных павильонов, монтаж перильных ограждений, световых опор. Параллельно также занимаемся благоустройством данного объекта, монтируем дорожные знаки. Якын арада асфальт-бетон япманың өске катламын салу планлаштырыла. Параллель рәвештә косметик ремонт алып барыла. Эшчеләр күперне буяу белән шөгыльләнәләр. Работа достаточно сложная, трудоемкая, так как приемка очень жестокая. Работа на финальном этапе. Мы, получается, с этих лестниц спускались, вот сюда проходили. Там делали завески на веревках и спускались вниз по этим веревкам и там прокрашивали. Только так вот, по-другому никак не добраться до туда. Безгә шәһәр администрациясендә хәбәр итүләренчә, хәзерге вакытта яңгыр канализацияләрен төзү, трамвай юлларын төзәтү буенча эшләр тулысынча башкарылган. Завершаются работы по укладке асфальта на тротуарах, установке поребриков на них. Дорожные строители сейчас завершают работы по озеленению, прокладке кабеля дорожного ограждения. В ближайших планах ОМУППАД завершение работ по установке перил и опор освещения. Эшләрне якын арада тәмамларга планлаштыралар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Шаллы халкы өчен традицион булган Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә ярминкәсе шәһәр халкын инде яратып өлгергән балык деликатеслары белән сөендерүен дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, ерак көнчыгыш байлыкларын 22 июльгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта татып карарга һәм сатып алырга мөмкин. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Обалденная икра, прям крупнозернистая, зернышко к зернышку, прям как бусинки, смотрите. Кызыл уылдыкта кеше организм өчен бик мөһим май кислоталары бар. Бу продуктны яратучылар әйтүенчә, кызыл уылдык ашаган кешенең баш мие һәм күрү функцияләре яхшыра. Кальций күп булу аркасында сөяк системасы ныгый. Кызыл уылдык тулы ак сым чыганагы булып санала. Постоянно беру икру, постоянно. Ну, беру иногда рыбу. У нас семья любит там. Дети любят, все любят, поэтому беру. Всегда прихожу, когда они приезжают. Купила белорыбицу и икру. Нравится, да? С икрой делаю бутерброды. Щавыщик купила. Хороший, вкусный, нравится. Качество отличное, не пересолено. В общем, самое то, самое то. Так что вот так вот, покупайте. Кушайте на здоровье, очень вкусно. Кибеттә бар тик ерак көнчыгыштан килгән деликатеслар гына тәкъдим ителә. Табигый ингредиентлар кулланып әзерләнгән балыкның 35тән артык түре һәм әлбәттә Сөләйман балыгы патшабикәсе булган чавыча. Аның бер юлы 3 төре тәкъдим ителә: салкын һәм кайнар су белән ысланган, шулай ук ас тузлы балык. Буквально 1-2 бутербродика энергии на целый день, ведь она богата витаминами, микроэлементами, омега-3, омега-6. Очень вкусная, нежная рыбка. Ерак көнчыгыштан диңгез продуктларын Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмәсендә 22 июльгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта татып карарга һәм сатып алырга мөмкин. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 июля. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Продсклад Победа. Пельмени классические «Отец семейства» 199,90 за килограмм. Эскимо кафе мороженое 33,90. Все нужное по низким ценам. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки.